Хәерле көннәр! Без Сикертән мәктәбеннән Шаймардановлар гаиләсе бүгенге спорт ярышларына килдек. Улым Илсаф, энекәшем Рәниф. Бүгенге ярышлар безгә бик нык ошый. Мондый ярышларны гаиләбез белән бик нык яратабыз. Киләчәктә дә әлеге ярышлар шундый дәвамлы булсын, катнашучылар саны артсын иде. Ә улым Илсаф инде ул туризм, чаңгы туризмы, чаңгы белән бик нык шөгыльләнергә ярата. Шулай ук инде волейбол уйный. Ә энекәшебез Рәниф инде ул спортның гомумән бөтен төрен ярата. Волейбол, чаңгы, туризм, футбол. Ул инде Сикертән мәктәбендә тәрбия завучы булып эшли. Башкаларга киңәшләрегез? Киләчәктә инде әлеге ярышларга килүдән курыкмасыннар иде. Бу үзенә күрә бер бәйрәм төре. Монда инде ял итеп, позитив энергия алып, кешеләр белән аралашып, күңелле вакыт үткәреп кайтабыз. Башкаларга да спорт белән шөгыльләнергә, шулай бит? Башкалар да спорт белән даими шөгыльләнеп торсыннар иде һәм инде һәрвакытта да сәламәт яшәү рәвеше алып барсыннар иде.